إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә, күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһы Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: «Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Әлхәмдүлилләh. Аллаһы Тәгаләнең безгә булган улуг ниғмәте, кардәшләрем, ул безне иман ияләреннән кылды. Ул безгә тауфиq, һидаят бирде. Безне мөселманнар итте һәм бар мөселманнарны да үзенең рәхмәте белән кардәшләр итте. Иннамал муъминуна ихва. Аллаһы Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә нәрсә диде? Дөрестлектә мөэминнәр алар кардәшләр диде. Алар туганнар диде. Һәм икенче бер аятта вa'тасиму бихаблиллаһи җами'ан ва ла тафаррaqu дип әйтте. Аллаһы Тәгаләнең арканына, шушы Коръәнгә, сөннәткә, хакыйкатькә ныклап ябышыгыз, берләшегез, бердәм булыгыз, төрле фиркаларга, төрле агымнарга таркалмагыз диде. Вазкуру ни'маталлаһи. Аллаһы Тәгаләнең сезгә булган, алейкум, Аллаһының сезгә булган ниғмәтен онытмагыз ди. Онытмагыз, бу нинди ниғмәт? Ин кунтум а'даан фааллафа байна кулубикум. Кашандыр сез бөтенләй бер-берегезгә шит, дошман булсагыз ди, Аллаһ йөрәкләрегезне берләштерде ди. Кур'ан-ы Кәримдә күбрәк кашандыр үзара сугышып, бер-берсеннән үч алып яшәүче гарәп кабиләләре әйтелсә дә, бу аятка без дә туры киләбез. Исламга кадәр, мәчеткә кадәр без бер-беребезне белдекме? Безне нәрсә таныштырды? Аллаһының йорты таныштырды. Безне нәрсә дуслаштырды? Аллаһының дине дуслаштырды. Кай вакыт Аллаһ тормышыбызда кайчак шундый кардәшләрне бирә. 30 яшыңда, 40-50 яшыңда мәчеттә Аллаһ юлында шундый кардәшне шыратасың. Кай вакыт уйлап куясың: "Машалла, мин ничә ел гомер сөргәнмен шушы кардәштән башка, шушы дусларымнан башка ничек яшәдем микән?" дип уйлап куясың. Шулай итеп Аллаһ нәрсә ди? Фааллафа байна кулубикум ди. Аллаһ сезнең йөрәкләрегезне бәйли ди. Бер-берегезгә карата мәхәббәт, бер-берегезгә карата дуслык, кардәшлек бирә ди. Фаасбахтум бини'матиһи ихвана. Һәм сез Аллаһның сезгә булган ниғмәте белән бер-берегезгә кардәш булдыгыз ди. Әйе җәмәгать, исламда булган белә дин кардәшлеге күп вакытта кан кардәшлегеннән ныграк булып чыга. Бер атадан, bir anadan tuğan
ике брат кай вакыт бер-берсен ярата алмый, бер сафта намаз укып торучы ике кардәш. Бер-берсен яраткан кебек, тегеләр бер-берсен ярата алмыйлар кай вакыт. Шуңа күрә менә бу безгә Аллаһның зур нигъмәте булып тора. Һәм сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларын җыеп 23 ел аларның йөрәкләрендә бер-берсенә карата кардәшлек, дуслык, туганлык хисләрен тәрбияләде, үстерде, ныгытты, кардәшлекне җимерә торган сәбәпләрне кисеп ташлады һәм нәтиҗәдә кардәшлекнең иң югары ноктасы булган дәрәҗәле буын тәрбияләде. Әбу Бәкр, Гомәр, Госман, Галиләр аларның бер-берсенә булган мәхәббәтен, кардәшлеген һәм бер-берсенә корбан итүен, үзенең кирәк булса гомерен дә, малын да, вакытын да бүген җәмәгать без аны күз алдына да китерә алмыйбыз. Һәм сөйкле пәйгамбәребез безгә куйды шушы дәрәҗә, планка. Ничек булырга тиеш без, кардәшләр? Имам Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Мөэминнәрнең үзара дуслыкта, үзара мәрхәмәтлелектә булуларының мисалы ди бер тән кебек ди. Адәм баласының менә шушы 70, 80, 90 килограмм булган тәне менә бу кардәшлек ди. Әгәр дә шушы тәндә бер әгъза, аякмы, кулмы сызласа ди, авыртса ди, бүтән тән авырта башлый ди. Бүтән тән сызлана ди. Пычак белән бармагыңны киссәң, нишлисең? Маңгайыннан тир бәреп чыга. Аркаларың шымырдап куя. Телең тизрәк ярдәм сорый. Кая бинт, кая дару ди. Аяклар каядыр бара. Баш уйлый нишләргә, ничек канны туктатырга. Бер әгъзада ха, шул кирәк сиңа дип көлеп, мыскыл итеп, син үзең гаепле, синең үзеңдәдер ул гаеп, үзеңнән эзләле дип тормый. Менә шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез нәрсә диде? Менә бу шаблон. Без мөселманнар үзара дуслыкта бер тән кебек булырга тиеш. Әйе, кай вакыт җәмәгать Аллаһы Тәгалә безнең әмре белән тәнебездә булган бер кичкенә генә әгъза, кай вакыт врачка барып күрсәткәч, кайсысы дип без аны белмибез дә, ана каядыр шунысы дип бармак белән төртәбез. Теш сызлый. Төне буе теш сызлый, адәм баласы йоклый алмый. Йоклый алмый. Кайсы әгъза йоклый рәхәтләнеп? Юк. Бер кичкенә генә теш бүтән тәнне йокысыз калдыра. Тынычлыксыз калдыра, күзгә йокы кирми, ашыйсы килми, ишәсе килми, беркем кирәкми. Кай вакыт чирләгәндә, авырганда хатының да кирәкми, балаларың да шатлык бирми. Баш тизрәк нишләргә микән дип уйлый. Тел ярдәм сорый, куллар нидер эшли, аяклар каядыр чаба. Менә бу пәйгамбәребез нәрсә диде? Бу ислам өммәте диде. Бу ислам өммәте. Менә ничек булырга тиеш мөселманнар дип сөйкле пәйгамбәребез безгә үлгү, шаблон ясап калдырды. Ләкин ни кызганыч, без шушы шаблоннан шул кадәр ерак яшибез. Еш кына бергә бер мәчеткә йөргән, яки синең белән күрше булып торган кардәшләребезнең кайгы хәсрәтләрен кай вакыт белми дә яшәп ятабыз. Каралы, синең күршеңдә генә икән ул, бер гаилә. Алар шул кадәр хәсрәтләрдә яшиләр икән. Ә син аны еллар буе белмисең дә. Бер рәхәтләнеп, хәлен дә сорамыйсың. Шулай итеп җәмәгать һәркем үз кайгысында, һәркем үз шатлыгында яшәп килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Күршесенең ачлыктан йоклый алмавын белеп, карынын ризык белән тутырып йокларга яткан кеше мөэмин түгел диде. Ул мөэмин була алмый диде.
Үзенең карынын, семьясын ашатты да, ашагач рәхәт бит йоклауы. Аның күршесе йоклый алмый. Ни өчен? Чөнки алар ашамаган. Менә мондый кеше ул мөэмин түгел диде, бу Табарани риваятында килә. Шуңа күрә җәмәгать, яшәмик үз кайгыларыбыз белән генә. Һәр вакыт тирә-юньгә күз салыйк. Кардәшләребезнең йөзен күрик. Ул шатлыкта яшиме, әллә кайгыдамы? Сөйкле пәйгамбәребезнең йөзендә кайгы күрсәләр, сахабалар йоклый алмаганнар. Хәтта бер вакыт пәйгамбәребезнең йөзе киткән кайгы ниндидер. Гомар ибн Хаттаб күрә дә нишләргә белми, шуннан әйтә: "Валлаһи ди, мин аны хәзер елмайтам ди. Нәрсә эшләсәм эшлим ди, мин аны елмайтам ди." Гомар ибн Хаттаб сөйкле пәйгамбәребезне елмайтырга тырыш. Һәм пәйгамбәребез дә мәчеттә каядыр бер пишмакта, хәсрәттә, авырлыкта утырганны күреп, йөрәге түзмәде, барып сорады: "Нәрсә сине кайгыга төшерде?" ди. "Әҗәтләремгә чумдым" ди. Сөйкле пәйгамбәребез аңа махсус дуга өйрәтте. Шул дуганы кылгач, Аллаһ юлларын ачты. Шуңа күрә үз кайгыбыз белән генә яшәмик. Күршең, дустың, авылдашың, милләттәшең, субханалла, динебез синең милләт, синең авыл, синең илдән генә түгел, башка ил, башка җирдә, башка милләттән булган кардәшләребезнең дә шатлыкларын, кайгыларын күреп яшәргә чакырды. Әйе җәмәгать, кай вакыт менә синең яныңда булганны якын итү җиңел, син күреп торасың. Шундай әйтем бар: күздән ерак булган, күңелдән ерак булыр ди. Бар шундай кардәшләр, безнең аларны күргәнебез дә юк, бәлки күрмәсбез дә, ләкин алар да кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһның дине синең күршең, терәлеп торган күршеңнән башлап, авылдашың, кардәшең, бергә бер мәчеткә йөрисең, милләттәшең, дөньяның кайсыдыр пишмагында син бөтенләй белмәгән, күрмәгән, шуңа кадәр мәрхәмәтле булырга чакырды һәм чакыруга түгел, боерды, әмер итте. Бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез нәрсә диде? "Лән ту'мину" диде. Сез бер кашан да мөэмин булмаячаксыз диде. "Вы никогда не будете верующими" диде. "Лән ту'мину" ди. "Хатта тарахаму" ди. Бер-берегезгә мәрхәмәтле була башлаганча ди. "Пока вы не станете милосердными друг к другу" ди. Шуннан соң сахабалар бер-берсенә карап тордылар да, бу сахаба монсын белә, монсын белә. Шуннан соң әйттеләр: "Я Расулаллах, куллуна рахим." Без барыбыз да бер-беребезгә мәрхәмәтле ди. Менә бит мин аны яратам, ул мине ярата ди. Бер-беребезгә ярдәм итәбез ди. Байларыбыз мохтаҗларга садака бирә кебек. Пәйгамбәребезгә нәрсә? "Әйе, без рахимле" диделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Юк" диде. "Мин бер-берегезгә карата мәрхәмәтлелек турында әйтмим ди. Мин бар мөэминнәргә карата мәрхәмәтлелекне әйтәм." Әйе җәмәгать, исламда кардәшлек, бер-береңне ярату, бер-береңә мәрхәмәтле булу синең мәхәлләң. Так, бу Алтан, бу безнеке, бу ни? Ризван, бу безнеке түгел. Юк. Без кардәшләр мәхәллә белән шикләнергә тиеш. Без бу татар, бу татар түгел, без алай шикләнергә тиеш түгел. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Бер-берегезгә булган мәрхәмәтлелек турында әйтмим мин диде. Мин әйтәм, гомум кешеләргә, мөэминнәргә мәрхәмәтлелек турында ди. Әйе җәмәгать, бүген ислам өммәтендә бер кечкенә генә теш кадәр дәүләт. Без дәүләт дип әйтмәкче була. Без милләт дип әйтмәкче була. Газза җире. Менә бу сынау җәмәгать, валлаһи, бу аларга гына түгел. Бу бөтен ислам өммәтенә. Бу бөтен галәмгә сынау. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аның каршына баскач, һәрберебездән шушы сынау турында сораячак. Әйе җәмәгать, аның терәлеп торган күршесе, күрше хакы, Аллаһ хакы дибез. Явыз күрше аны юкка чыгарыр өчен самолетлар белән бомбада атты, ничек кенә җәберләми.
аларның яшәгән җирләренә, өйләренә, йоклagан бүлмәләренә кіріп, атып та үтерә, җыеп алып китеп, без суда и следствие, төрмәләргә утыртып эшертә, нәселләрен корыта, хәтта үлгәннәрне дә ярар бетте демиләр. Бульдозерлар белән кіріп, каберләрне сүрдерәләр. Бу бит акылга сыймый. Нинди күпме кешенең эчендә никадәр явызлык җәмәгать. Үзенең шушы күршесен, әле кашандыр алар килеп утырды бит шуларның җирләренә күрше булып. Һәм менә бу явызлык нишлисең, бүтән галәм каршында эшләнә. Әйе, теш үтереп сызлый. Теш түзә алмыйча, кычкыра ачынып, рәнҗеп ялвара. Әтән ислам өммәте ничек яшәгән, шулай яшәвен дәвам итә. Все по планам бара. Кешеләр яшыйлар, ашыйлар, ризыкланалар, бер нәрсә үзгәрми. Ә тегендә сабый балалар ашка үләләр. Әйе, җәмәгать, мы живем в 21 веке. Я никак не представлял себе, что в 21 веке где-то люди могут умирать от голода. Когда весь мир каждый день это видит. У всех самолеты, огромные корабли, огромные фуры, огромные возможности, и весь мир смотрит, как маленький зуб на теле погибает. Погибают дети. В 21 веке нет элементарных обезболивающих, наркозов. Врач вынужден резать ребенка без наркоза, делать операцию. И многие дети просто умирают, потому что у них нет обезболивающих. И это 21 век. В 21 веке народ живет возле моря, и у них нет воды питьевой. Они умирают без воды. В 21 веке нет продуктов, еды нет. Даже та еда, которую добыл килограмм какой-то муки, добыл отец героическими путями, он не может приготовить, потому что нет дров. Дров нет. Около $3 стоит килограмм дров, представьте себе. Дрова продают килограммами. И чтобы купить 1 килограмм, дайте мне 1,5 килограмма. Вот кто может представить? Газа нет, 21 век. Электричества нет. Дрова продают за $2,5–3. Представители наших российских фондов приходят на рынок дров и спрашивают у продавца: ты почему продаешь дрова за $3? И он объясняет, какими путями он добывает, собирает эти дрова. Под пулями собирает эти дрова и привозит их на рынок. Каждый выживает как может. И это, дорогие братья, в 21 веке. Поэтому зуб, он очень сильно болит, а тело как жило, так и живет, прохлаждается. Да, мы собираем какие-то средства. У нас официально работает фонд «Солидарность», около $500 тысяч они каждый месяц отправляют. Московский закат. Мы с благословения нашего муфтия собрали в свое время $1 миллион за короткий срок. Да, мы что-то делаем. Но, дорогие братья, вылетают самолеты, грузовики заезжают. Но, кажется, мы принимаем какое-то участие. Но вопрос, чем мы, вот каждый из нас, чем он пожертвовал и жертвует ради наших братьев? Чем? Чем? Жизнь продолжается. На парковке кони обновляются. Пока я не слышал одного брата, который продал свой дорогой автомобиль, пересел на Гранту и отправил к братьям газу. Пока я не слышал. Я не слышал одного брата, про которого рассказывал, он залез в долги не для семьи, не ради бизнеса, а потому что все средства отправил туда к братьям. Я пока не слышал такого. Я слышал, что в Москве один брат продал свой завод и собрал 7 самолетов провизии на этот завод. Я это слышал. Братья рассказывали. Я слышал, как
в сельских маленьких деревнях, аулах Таджикистана имамы зарезали последнюю козу, вот так завернули в бумагу и принесли, чтобы к братьям дошло. Даже тот, кто перевозит фонд, занимается, он говорит, я даже, говорит, не осмелился поменять таджикские деньги, там были гроши, я открыл, там было мало, но это последние деньги были этой семьи. Я, говорит, даже в обменный пункт решил это не давать. А вот как так было, вот так я отправил туда. Я просто не посмел это, там столько искренне, это были последние средства. Поэтому, дорогие братья, чем мы жертвуем? Чем мы жертвуем? Вот брат, машаллах, джазахуллаху хайран, решил с женой 4-й раз хадж делать. И нужно оплатить по 500 тысяч за каждого, миллион. Вот этот брат, он сможет сесть с женой, поговорить. Матурым, я знаю, тебе в хадж охота поехать. Да, ты скучаешь. А давай мы этот миллион. 4-й наш хадж, 4-й, не 1-й, запомните. 4-й или 5-й наш хадж, а давай мы братьям отправим как хлеб. А? Вот чем мы жертвуем, братья? Мы очень малым жертвуем. Очень малым. Недавно встречался с одним имамом с Дагестана. Вот такой небольшого роста в тюбетейке, такой скромный, машаллах. Закончил Асхар в свое время, приехал, небольшая мечеть, работает имамом. И вот когда началась проблема с газом, они начали работать, искать пути, потому что одно дело собрать деньги, мы все понимаем, другое дело, чтобы эти деньги превратились в еду и оказались перед нашими братьями там. Это огромный труд, огромный. Они нашли все пути. Через Турцию, официально все, через границы, все нашли путь. Альхамдулилля, объявили это в мечетях сельских. И в сельских мечетях имамы. У них нет инстаграма, у них нет WhatsApp-групп, Telegram-групп. Вот они просто взяли с минбара, в каждой деревне сказали, братья, помогаем нашим братьям в Газе. И они начали собирать деньги и отправлять. Они построили уже сколько палаточных мечетей. 2 или 3 палаточных городка построили там, дагестанцы братья. И сейчас они наладили приготовление еды. Каждый месяц, вот он говорит, мы тратим $12 тысяч только на это. Это примерно 28-29 миллионов в месяц. Каждый день 12 тысяч. Я просто умножил 12 тысяч на 3 и умножил на 80. Примерно чуть меньше 30 миллионов рублей вот эти дагестанские села собирают только на еду. Помимо палаточных городков, помимо медикаментов, только на еду, вот на этот проект. В день $12 тысяч. Я там ушел под землю перед этим великим имамом и этими великими имамами. Мы так не можем, без татарлар булдрабас, но былай тугель. Поэтому, дорогие братья, это очень важно. Жизнь продолжается. Был такой величайший праведный предшественник, Абдулла ибн Мубарак, великий ученый. Он каждый год собирал людей в хадж. В очередной раз он собрал группу в хадж, собрали провизию. Тогда холодильников не было, баранов, в клетках куриц. И они пошли, не поехали в хадж. Где-то они остановились ночью, развернули лагерь и начали смотреть, кто из животных умер, больной, кого-то надо зарезать. И смотрят, несколько кур умерли в дороге, была жара. И Абдулла ибн Мубарак сказал, вот туда бросьте, выкиньте, все, надо избавляться от мертвечин. Они бросили, дальше что-то делают, занимаются своими делами. И Абдулла ибн Мубарак видит одну женщину, закрытую, покрытую, и она тихо-тихо собирает вот эти тела мертвых птиц, куриц. И он подходит к ней, дает салям и спрашивает, ты что делаешь? А у меня, говорит, голодные дети, говорит, дома, и отец. Я собираю мертвечин. И он говорит, это харам. Аллахи, это харам. И эта женщина говорит, для нас это халяль. Что это значит, для нас это халяль?
значит, они умирают с голоду. Если она не принесет вот эти тела мертвых куриц, тогда ее семья умрет. И Аллах, говорит, сделал для нас их халялем. И тогда Абдулла ибн Мубарак позвал своего казначея, у него был специальный бухгалтер, который все собирал деньги, расходы, все нес. И он сказал: сколько нам нужно, чтобы обратно вернуться домой? Он сказал: вот столько, остальное отдай ей. И мы едем домой. И люди сказали: как? Мы же в хадж едем. И он сказал: братья, в хадж мы можем на следующий год поехать. А до следующего года они не выживут. Мы должны их спасти. Поэтому, дорогие братья, и умра, и хадж, и в отпуск на море, это все свято. И машины надо менять, альхамдулилля. Но, дорогие братья, приоритеты они должны быть, и мы должны жертвовать ради братьев. Это очень важно. Чөнки жамағат құрбан етмеші болмай. Біз көре тұрып, нендей дәулетіне, нендей еліне өтіре алмаймыз. Месяц, иншаллах, мы будем собирать. Будут ящики, будут QR-коды. Для кого-то от организации он может перечислить на счет. Мы встретимся, поговорим. Можно на счет мечети, мы все собираем, а потом официально на счет фонда, который занимается этим делом. У нас все договора есть, мы со всеми встретились, изучили все дороги. Поэтому кто-то может на счет мечети перечислить, потом мы уже все до копейки им перечисляем. Кому-то мы можем дать фонд, счета этого фонда, да? Кто-то может в ящик тянуть, кто-то по QR-коду. Вот целый месяц давайте попробуем, чем мы можем пожертвовать для наших братьев. Если вот так весь мир не соберется, если весь мир не будет жить этими детьми, а не только нашими, которым, да, понятно, скоро сентябрь, надо 4 пары обуви им, и спортзал, и внутри, и это понятно, но там у них ни обуви, даже хлеба нет. Вот поэтому, дорогие братья, давайте посмотрим, давайте поставим себе цену. Вот Мәшит Алтан, я за другие мечети не отвечаю. Аллаға тапшырдық, мына бүгіннен башлайбыз, ящиклар қойылды, 1 ай, иншалла қарайбыз, көпме жия аламыз. Жиылған ақшаға отчетлар бүтінісін сізге береміз. Тігі уақытта жиған едік 3 миллионнан артық. Альхамдулилля. Тапшырдық 3 миллионнан артық жиған едік. 3 миллион 300 бүтінісі бар. Шуңа көрі Аллах разы болсын. Аллах бізге бәрәкәт берсін. Раббым енді ол милләтні, ол халықны ол бәледен құтқарсын. Раббым Аллах өзі ярдәменнән ташламасын.